Сәлем дуслар. Менә бу сагада яңа ел басып тора. Алдан игълан ителгән узун тулым бәйгесенә без бүген нәтиҗә ясыйбыз. Алтын балык тапшыруы тамашачылар арасында да узун чәчле сылу кызлар бик күп икән. Иң-иңнәре кем булыр? Сез аны бүген тапшыру ахырында күрәсез. Үтәсең, инде үтеп китәсең, карап калам артларыңнан, алны ни хәл итәсең. Күңелем була күзләреңнең, миңа төшсә карашы, синең караш минекеннән 3-4 адым арасы. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Татар кызлары элек-электән шибәрлекләре, тыйнак, уңган, узун тулымлы булулары белән дан тотканнар. Хатын кызларның матурлыгы узун чәч тулымнары белән үлчәнгән. Алар электә, хәзер дә игътибарга һәм ихтирамга лаек. Чәч хатын кызның күрке диләр. Димәк, чәч узун булган саен күркәмлеге арта барырга тиеш кебек. Тик белгечләр беренчесе белән ризалашса да, икенчесен бәхәсле дип саный. Узун чәчтән кыскасына күчү бик тиз. Кайча аласың да, шалт, барысы да әзер. Салоннарда чәчләрне ялгап узунайту мөмкинлеге барын. Шулай да кыска чәчкә күчкәндә яхшылап уйлап тәвәккәлләргә кирәк. Калфак кигән кыз баланың багып алчы йөзенә, нинди гүзәл татар кызы, күз тимәсен үзенә, килешеп тора түбәтәй, аның күркәм йөзенә, нинди матур татар улы, күз тимәсен үзенә. Үзе тыйнак, үзе гарур, хаксыз булыр әйткәнне, яратыр газиз ватанны, сөяр әткәй әнкәйне. Дәү булгач та шулай калыр, татар баласы булып, әйтерләр татар кызы бу, диярләр татар улы. Камилә, бик матур итеп рәсемнәр ясыйсың икән, әллә сәнгать мәктәбенә йөрисеңме? Сәнгать мәктәбенә йөрим. Менә карап тордым әле, синең алтын балык рәсеме дә бар. Анысын каян уйлап чыгарып язарга булдың, ясарга булдың? Әниме бу эште. Әниме. Әнинең мин бер кызы, бердән бере йолдызы. Дөрес, абыем да бар. Ул бит әтинең улы. Эштән арып кайтканда, йөгереп ишекне ачам. Ардымы дип әнием кочаклап каршы алам. Әниемә булышам, табак савыт юышам, гөлләргә сулар сибәм, кирләрне дә өлешәм. Бүлмәдәге тузанны мин инде үзем сөртәм, китап дәфтәрләремне матур итеп төзәм. Әнием дә шатлана, молодец кызым дия, мин бит әнинең кызы, бердән бере йолдызы. Китмә дип күземә карыйсың, күзләреңдә әңге моң тулы. Йөзләреңдә синең иген кара, тавышыңда тургай моңым. Ла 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 ла, тавышыңда тургай моңым. Ла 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 ла, тавышыңда тургай моңым. Бер кайтырман әле күкрәп, яңгыр булып яварман мин. Яңгыр тамчылары булып, керфегеңә тамарман мин. Ла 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 ла, керфегеңә тамарман мин. Хатын-кыз матурлыгы чәчтә тора. Ике яктан чәчнең тулымнарын айырып алып, без үрергә тотынабыз. Рания апа, соңгы арада чәчем әзрәк коела башлаган иде. Нәрсә эшләтергә микән аны? Сиңа йомырка белән юып карарга кирәк чәчеңне. Йомырка ул чәчне ныгыта. Менә ул хәзер шулай матур иттереп үрелеп төшә, һәм уртада менә бер толым күренеп торачак. Менә безнең эшебез дә тәмам. Рәхмәт бик зур, Рания апа.
Шундай матур булды, иртәгә дә керәм әле мин сиңа. Юк шул, иртә өйдә булмыйм мин. Менә үзең матурлап, иртә чәчеңне үреп барырсың институтыңа. Чәчеңне туздырып йөрмә, бу кызларны бизәми. Кызлар, онытмагыз, чәч һәр кемне күркәм итә. Матур буласыгыз килсә, толымнарыгызны кисәргә ашыкмагыз. Исмең ничек татар кызы, миңа гына әйт әле. Берәүгә дә әйтмәс идем, әйтеп кенә үт әле. Елмай әле зинһар, елмай, бер елмайсаң шул җитәр. Сихерләнгән мәхәббәтем ияреп сиңа китәр. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Кыш бабай, безгә бик таныш бабай. Сакал мые копактан, килгән безгә ерактан. Бүләкләр алып килгән, бүренең кыңгыр кигән. Әйлән-бәйлән уйната, биетә һәм җырлата. Конфетлар безгә бирә, үзе елмая, көлә. Кыш бабай безгә тагын яңа ел алып килә. Яңа елда зур куаныч, шатлык сынаусыз килсен. Мәхәббәт тә ишек шакып, кунакка килеп торсын. Уйнап көлеп шаярыгыз, чыршылар күз кыссыннар. Өстәл артында чын дуслар бәхет теләп торсыннар. Юмарт булып саулык яусын, ай йолдыз күктә янсын. Киләчәктә иминлектә яшәргә Ходай язсын. Минем гаиләм бик тә җимеш бәлеше ярата һәм шуны сезгә пешереп күрсәтәм. Бәлеш камырына безгә кирәк 3 чумыш су җылымса. Аннары кирәк безгә 1 пачка эрителгән маргарин. Бер бәләкәй калак туз. Пычак очында гына сода. Камыр басабыз. Бу камырны бүләбез 3-кә. Аның асты була төбенә һәм капкачы белән бизә үлешне. Хәзер эшлекне тутыра башлыйм. Аның өчен безгә кирәк йөзем җимеше, кара җимеш, күрәгә. Аның өстенә бүртелгән дөге. Җимешләр күңеллек булсын. Тагын бер кат шулай җимешләрне тизеп чыгам. Калган дөгене салып бетерәбез. Өстенә калган җимешләрне салып бетерәбез. Аның өстенә 2 аш калагы шикәр. Бәлешебез куры булмасын өчен, аның үстенә кисәкләп ак май тизәбез. Хәзер өстенә капкачын җәябез. Бизәү бетте. Бәлешнең түбәтәе әзер, бәлеш тә әзер. Хәзер аны духовкага 180 градуска ярты сәгатькә тыгып куябыз. Кечкенәдән әбием гел әйтеп килде инде, кисмә кызым чәчеңне, бәхетеңне кисәсең бит инде дип. Но барбер дә бәләкәй чакта гел кисәсе килде, һәм 9нчы класста мин аны мондайга иттереп кискән идем. Шул 9нчы класстан соң инде нарсын уйладым да үстереп җибәрдем яңадан чәчемне. Алтын балык группасында озын тулым турында ишеткәч, фото сурәтемне җибәрергә уйладым. Минем кебек зур чәчле кызлар күп икән Чаллыда. Шуннан да озын чәчле кызлар күркәм булалар. Мин уйлавымча, минем ирем дә минем чәчемә гашык булгандыр дим. Алтын балык бәйгесенең конкурсы турында мин үземнең килендәшемнән белдем. Минем килендәшемнең уңган кыз, дим, хатын кыз. Ул минем
опам да, дустым да матур булыгыз, шибәр булыгыз. Аузу билля мин шайтани разим. Тәмле булып исләре чыккан. Сез ничек пешерәсездер инде? Мин менә шулай пешерәм. Тәмле булган. Үтәсең, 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 инде үтеп китәсең. Карап калам артларыңнан, калмый ни хәл итәсең. Куып җитеп әйтим микән, юк үпкәләр ярамас. Мин яратам сине дисәм, бәлки мине яратмас. Ай, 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 татар кызлары матур. Ай, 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 татар кызлары матур. Зөлфәт, Сөембикәнең хушлашу догасы. Алар җиңде. Безнең кулдан кылыч төште. Миңа әсирәгә әзерләнде бит. Алып китә, алар мине түгел, халкым. Китә алар, синең шөһрәтеңне сөеп. Хуш, бәхетсез халкым, мин калдырам сине. Аларында торган мин әфәтле килеш, киләчәксез килеш, мин калдырам сине. Йөзен канлы килеш, җәрәхәтле килеш. Утлы күзләр атып яна мәгърур кала. Янпауда кешене яралы яу аты. Безнең язмышларны әрдәлеп, өеп, безнең тонны алар шул ушакка атты. Соңгы өметләр дә бетте мине янып, кайнап бетте казан. Җиңешегә табын, ташланмадым диге биек манарадан. Очты манарадан халкым, синең даның. Менә безнең узын тулын бәйгесе бүген тамам. Әлбәттә, бу бары тик алтын балык тапшыруын караучы тамашачылар арасында гына барды. Кызганычка каршы күпләр килә алмады, чөнки ознакайлардан да бар иде безнең, ерак шәһәрләрдән дә кайберләребез авырып китте. Шуңа күрә инде бүген менә монда катнашканнар арасында без бәйге уздырдык. Беренче урынга безнең чыга чәч озынлыгы 131 сантиметр булган Рәмилә Шәмсі Мөхәммәтова. Киләле монда. Бас әле яныма. Чәчләреңне күрсәт әле тагын бер кат. Менә безнең Рәмилә. Ул 33-нче мәктәпнең 6-нчы Б сыйныфында укый. Рәмилә, ничек үстерә алдың син бу кадәр узын итеп чәчеңне? Кем булыштымы? Ничек юасың? Гомумән, синең өчен ул матурлыкмы, нәрсә дип саныйсың? Миңа әни булыша юарга чәчнем. Без шампуньнар белән юабыз. Кисеп атасы килгән чаклар буламы, әйт әле дөресен генә? Юк. Бер дә булмады мондай теләгең. Сезнең нәселдә бармы тагын шундый озын чәчлеләр? Әйе бар. Кемнеке? Апаныкы булган иде. Һәм Зур класска җиткәч кистеме? әйе. Гадәти хәл. Сиңа без бүләкләребезне тапшырабыз. Беренче урынга безнең Шири Хари кафесына 1000лек сертификат белән тәбриклибез һәм чәчәкләр. Һәм инде әлбәттә без сиңа дипломыбызны тапшырабыз, алтын балык дипломын Чаллы телерадио компаниясыннан. Икенче урынга безнең чыга Гүзәл Әхмәт Гарипова, 26 яшь. Чәч озынлыгы 98 сантиметр. Менә, чәч озынлыгы 98 сантиметр. Безнең сиңа Гүзәл шулай ук дипломнарыбызны тапшырабыз, сиңа без сертификат бирәбез. Бу профнейл тырнакларыңны матурлатырга барып кайтырсың. Өченче урында Адилә Валиуллина, 9 яшь. Әйе, бу якка кил.
Адилә Валиуллина 9 яшь, 26 гимназияның 3 А сыйныфында укый. Бер бишле билгеләренә генә дигән. Алтын балык төшерелгән картинабыз элеп куярсың, ярыймы? Матурмы? Матур, кулдан эшләнгән эш. Менә безнең җиңүчеләребез, әйдәгез әле алкышлыйк әле аларны. Актив катнашкан кызларыбызны бүләклибез. Безнең газиз туган якның кызлары, кызлары әйтерсең ләйрдәләрен балкыйдан йолдызлары әйтерсең ләйрдәләрен балкыйдан йолдызлары Эх, кызлар безнең кызлар Гүзәлләрнең гүзәле Бер җирдә югандый кызлар Балкып тора йөзләре Бер җирдә югандый кызлар Балкып тора йөзләре Менә җиңүче кызыбыз билгеле. Бәлкем арагызда әле оннан да озынрак чәчле кызлар булгандыр. Әмма без бүген тапшыруга килгәннәр арасыннан гына сайладык. Максатыбыз халыкка озын чәчле кызларны күрсәтү, кечкенәләргә соклану тудыру иде. Әле киләчәктә дә мондый бәйгеләр булыр. Чәчләрегезне үстерә торыгыз. Йортларыгызга иминлек теләп, бүгенгә саубуллашам. Яңа еллар белән сезне.